Сабан тойы бүгін Нурлатта. Тағын бейрем үткәрілі деп ойлы көрмегіз. Яқташыбыз жыршы педагог Разия Гайнуллинаның халқыбызның милли бейреміне әзірлеп қайтқан жыры шулай деп атала. Разия Мәрдіғалим қызы Гайнуллина район сабан тойына шақыру алғаш өзінен де бүлек әзірлерге ниетлеген. Жыршының бүлеген инде булырга мөмкин, әлбәттә жыр. Махсус өзімнің шушы туган ягыман Нурлат турында жырны рәхәтләнеп, аның сүзләре дә бик неге. Сабан тойы бүген Нурлатта татарларның улы бәйрәме. Шатлык тула нурлы йөзләргә күтәрелә бәйрәм аләме. Разия ханым туган якларга кайткач безнең Нурлат телевидениесенең дә даими кунагы. Иҗат кешесенең аралашканда сүзе һәр вакыт туган җирне яратып сөйләүгә кайтып кала. Шундый матур сабан той узды. Чакырганнарына бик зур рәхмәт. Менә пока исән чакта, аяклар йөргән чакта, исән чакта кайтып йөрисе килә шул. Сабан туйы бүген Нурлатта җырын тамашачы яратып кабул итте. Халкыбызның эшчәнлегенә, батырлыгына дан җырлаган әлеге җыр Разия ханым белдергәнчә, киләчәктә республика радиосыннан да яңгыраячак икән.